Нәкъ безнең келәмдәге көрәш кебек. Һәр көн көндәшебез белән дә көрәшәбез, хәтта үзебез белән үзебез дә көрәшәбез. Һәм инде безнең милләтебезгә ул хас сыйфат, без җиңеп яшибез. Без көрәштә, келәмдә дә, тормышта, хезмәттә дә, һәм үзебезнең республикабызны, үзебезнең дәүләтебезне шуның белән ныгытабыз. Киләчәктә дә шундый көчле рухлы, нык ихтиярлы булып, илгә, көнгә, милләткә, республикага шулай менә бүгенге келәмдә кебек хезмәтебез һәм яшәү рәвешебез белән дә хезмәт итеп куанычта яшик. Игъмәкле, мул тормышта булсын халкыбыз, көчле булсын республикабыз, яңадан да чәчәк атсын. Бик зур рәхмәт көрәшче егетләребезгә. Сез безнең татар көрәшенең легендасы. Һәм менә сезгә карап, сезнең кебек булып, сездән үрнәк алып яшәргә тырышкан безнең меңләгән яшүсмерләребез бар. Әле без моны хәтта бәһаләп тә бетерә алмыйбыз. Сезнең кебекләр безнең ныклыгыбыз, ул безнең киләчәгебез. Көрәшле булыйк, көрәшче булыйк. Байрам белән, хөрмәтле дуслар.